Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Һәр көн сайын диярлек без сезгә милләт тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны җиткерәбез. Бүген безнең программада. Җанисәп нәтиҗәләре билгеле, соннар куандырмый. Нәтиҗә чыккач, халык исәп алу буенча бераз шок булды барыбызда да. Хәлбуки мин эксперт буларак татарның кимергән мөмкинлеген алдан әйткән идем. Удмуртия язучылары нигә зарлана, китапханәләр ничек яши? Сүз җирле хәбәрчеләребезгә. Беребезнең дә китабы чыкканы юк, берәр чыкканы юк. Удмуртия язучылары буенча. Милләт киләчәге үз кулыбызда. Марат Әхәтов белән таныштырырбыз. Татар халкының тарихын, милләтен күрсәткәле тырышып ятабыз. Шуңа күрә шу хәтле минем җаныма ята ул китап. 2021 елгы җанисәп нәтиҗәсе милләтебезне куандырмады. Россиядә татарлар саны 600 меңгә кимегән. Соңгы халык санын алу илдә 4 миллион 713 мең 669 татар барлыгын күрсәтә. Әле бит узганыннан аермалы буларак бу юлы Кырым Республикасы һәм Севастопольдә катнашкан иде. Милләттәшләребез саны 80гә якын процентка кимегән төбәкләр бар. Моның сәбәпләре нидә? Җанисәп нәтиҗәләренә күзәтү киләсе сюжетта. Нәтиҗә чыккач, халык исәп алу буенча бераз шок булды барыбызда да. Хәлбуки мин эксперт буларак татарның кимергән мөмкинлеген алдан әйткән идем. Мин үзем шәхсән күпмедер кимер дип уйлаган идем, ләкин бу кадәр 600 меңгә кимү 10 ел эчендә ул инде гайры табигый хәл. Бу минемчә бөтенләй демографик законнарга да туры килми. Җанисәп нәтиҗәләре Россиядә 4 миллион 713 мең 669 татар яши. Тик белгечләр моның белән килешми. Мин әйткән Бөтендөнья татар конгрессының экспертлар бәйләмәсе нигезендәге сон 5 миллион ярым татар халкыбыз, татарыбыз илебездә яши. Аннан ул сан аннан да ким түгел. Әлеге халык санын алу вакыты ул пандемия чорында булды. Һәм пандемия аркасында 2 тапкыр әлеге җанисәпнең сроклары үзгәрү сәбәпле безнең барлык халкыбызның вада барып җитмәделәр. Бу җанисәптә 16 миллион 594 мең 759 кеше үзенең милләтен бөтенләй күрсәтмәгән. Узган җанисәптән бермә-бер күбрәк. Бу инде халык санын алучыларның кешене үзе белән сөйләшмичә генә исәпкә алуларының бер күрсәткече дә. Хәзер инде менә демографлар, кайбер безнең милли хәрәкәт әһелләре әйтә, янәсе күп кенә иләргә шушы җанисәбен алучылар барып җитмәгән, һәм аны паспорт истәлләреннән алганнарында институтларыннан анда бит инде милләт тә язылмый, кайсы телдә яшәү дә язылмый. Андай ниләр юк, мәгълүматлар. Шул юнәлештә без уйлый башласак, аңлыйбыз, шушы милләт шәхесләр арасында татарларның да күп булуын. Урбанизация, калага килеп төпләнү процессы татарга да ят түгел. Росстат мәгълүматларына карасак, шәһәрдә яшәүче милләттәшләребез авылдагыдан бермә-бер артык. Безнең искә күзәтүләр бар. Аны миңа элек бу эшләр белән шөгыльләнгән Валерий Тишковның әйткәне бар. Эре шәһәрләрдә переписчиклар якынча квартираларның 30%-ына кирә алмыйлар. Бәхетсезлеккә каршы татарның күпчелеге шәһәрдә яшәүчеләр, эре шәһәрләрдә яшиләр. Менә барысында комплекс алган вакытта килеп чыга. Безнең халык ул урында, әмма исәпкә алынмаган. Кирәкле дәрәҗәдә. Известный Московский социологический центр провел опрос россиян сразу после переписи, спросил, выяснял, сколько человек участвовало в этой переписи. Оказалось, что лишь половина респондентов заявила об участии в этой переписи. То есть переписью реально была охвачена лишь половина граждан нашей страны. Не охватили татар, живущих в Москве, не определили их национальную принадлежность, не смогли определить. Мәскәү һаманың өлкәсе дөрестән дә татарлар саны иң күп кимегән төбәк. Федераль башкалада 64 670 милләттәшебезне югалтканбыз. Бу шәһәрдә яшәүчеләрнең 76,6%. Мәскәүгә без беләбез күпчелек миграция бара, яшьләр күчә, һәм шуңа күрә дә без анда менә 60-70 мең татар югалуына түгел, без анда
шул ук 100 меңгә татар күбрәк булырга тиеш иде, ләкин без күрәбез инде анда кәмү бар. Менә Мәскәү өлкәсеннән ялгышмасам анда 150 меңгә якын татар иде 2010 елның җанисәбе буенча, бу җанисәптә инде уже 80-90 мең татар. Бу инде иң беренче анда инде Мәскәүнең вотчинасы дип әйтсәк инде бит ул татарларның федераль автономияның эше, чөнки анда төп эшне именно шул структура алып бара. Шунысы гаҗәп, татарлар күпләп яшәгән, үз гореф-гадәтләрен саклап гомер иткән Свердловский, Оренбург, Ульяновский, Чиләбе өлкәләре татарлар саны иң күп кимегән төбәкләр арасында беренче бишлектә. Сезгә переписчиклар килделәрме? Килделәр. Минем кызым яздырды аларны. Переписчиклар килделәрме? Безгә килмәделәр. Мин көттем дә, уже соңгы көнне кызым белән интернет аша язылдык. Свердловский өлкәсендә 50 мең татар кимегән. Бу хәл тарихта күренмәгән һәм гомумән башка сыймый торган хәл. Бу җанисәп алу ул дөрес алып барылмады. Гомумән ул җиңелчә генә карадылар бу мәсьәләгә. Халык кына түгел, өстә торучылар да дип уйлыйм мин. Күп кенә йортларга килеп тә җитмәделәр. Килсәләр дә күпчелек өлкән кешеләр ишекләрен ачмадылар, куркып. Очраклы кешеләр кирделәр дип. Аның икенче сәбәбе күчеп китү, миграция дигән нәрсә әлбәттә бар. Күпчелек халык Ульяновск өлкәсеннән менә минем танышларым арасыннан соңгы елларда Казанга, Самара, Мәскәү шәһәрләренә гаиләләр белән күчеп киттеләр. Бу да үзенең тәэсирен итми калмагандыр әлбәттә. Һәм әйтер идем, өченче бер сәбәпләрнең берсе ул катнаш никахлар. Дөрес, татарлар Россия халыклары арасында икенче урынны саклап калган. Тагын бер яхшы хәбәр. Илдә милләттәшләребез яшәмәгән төбәк юк. Татарлар саны арткан бердән-бер төбәк Татарстан плюс 78,604 кеше. Мин кем гаепле дигән сорауга мин бер үземнең җавабны бирим әле башта. Бөтенебездә. Газет журнал укымыйбыз, подпискага алмыйбыз. Яңа гасыр каналын, Болгар радиосын, башка радиоларны тыңлыйбызмы барсында? Бит анда безнең моңнарыбыз, безнең сәнгатебез, безнең драмаларыбыз, менә шулай дип тарихыбыз бар, музейларыбыз бар. Милли университеттан башкасы һәм тулы көчендә булган мәгариф системасыннан башкасы бар. Революция кадәр татарның югары катламы инде барлыкка килгән була. Алар милли сәясәтне үткәргәннәр. Һәм гүмән татарлар каяда булса барса, алар күпчелек булганнар бит сәүдәгәрләр, зыялылар. Иң беренче шитеп алып барганнар мулланы үзләре белән. Мөгаллимнәрне һәм иң беренче шитеп мәчет салып куйганнар, мәктәп мәдрәсә салып куйганнар. Чөнки белгәннәр халыкның, милләтнең асын саклау өчен төп нигез әлбәттә мәгарифтә. Шунысы аяныч, без һәр җанисәптә күпмедер милләттәшебезне югалтабыз. Югыйсә 2002 елга кадәр татар саны берникадәр артып барган. 2010 елгы җанисәптә 244 мең кеше, хәзер 600 мең. Җәмгысе 2 дистә елда 800 меңнән артык милләттәшебез татар дип язылмаган. Бу халык исәпкә алуның нәтиҗәләре арасында бер бала табу яшендә булган хатын-кызга ничә бала туры килгәнен дә чыгардылар хәзер мәгълүматларны. Әйтик, бер гаиләгә бер татар хатынына туры килә 1,16 бала гына, 2дән кимрәк. 2дән кимрәк булса инде халыкның саны үсми. Менә шул ягы бар. Әмма бу килеп чыккан саннар, алар ул рамкага насыймыйлар. Димәк, татарның кимүенең башка сәбәпләре бар. Тагын безнең бер төп проблема дип әйтәйек инде, безнең кайбер регионнарда әлбәттә эш әйбәттер бастырылмады, агитация эше дә җүнрәтле дип әйтәйек инде бармады. Менә безгә шуңа күрә ул регионнарны яңадан карап алырга кирәк, яңадан нидер нәтиҗә төзергә кирәк. Мәсәлән, Башкортстанда безнең татарның саны 35 мең чамасына кимәгән. Бу бер уйлаганда күп тә түгел сыман. Ләкин шул ук вакытта бит башкортлар 100 меңгә арткан. Бу бит инде бер безнең яшәү рәвешләре бер төсле, балалар туу шулай ук бер төсле. Бу алай булырга тиеш түгел иде. Димәк, монда безнең халык исәбенә арту да бар. Татар телле башкортлар калган фақат 100 меңнән артыгракка гына 3 тапкыр кимәгән саннары. Менә шул татар телле башкортлар арасында башкорт дип исәпкә алынган татарлар да ята бит инде безнең. Уйлап чыгардылар бит башкорт теленең төньяк көнбатыш диалекты дигән нәрсәне. Ул бит татар теле инде чынлыкта. Башкорт теле дип игълан иткәч,
автоматик рәвештә аларны башкорт милләтенә кушып куйганнар булып чыга. Материалы советских послевоенных переписей фиксировали увеличение доли татар с неродным татарским языком. И наши социологические исследования, которые проводили мы в 2000-х годах, они показывали, что среди татарской молодежи каждый третий в качестве родного называл не только татарский язык, но и русский язык одновременно. Ассимиляция она проявлялась не только в утрате татарского родного языка, но и в утрате этнической идентичности. Татар саны аз дип күренә икән документларда, аларның мәдәни һәм бүтән ихтияҗлары да игътибарга алынмый дигән сүз. Бу шундый аның хәйләле яклары бар. Монда нишләргә кирәк? Әлбәттә, сыйфат ягына нык игътибар итәргә кирәк. Милләтнең үзәге нык булырга тиеш. Милли үзаң нык булырга тиеш. Нәтиҗәләре буенча без күңел төшенкелегенә бирелергә тиеш түгел. Киресенчә, бу мәгълүмат безне уята, күзне ача. Әгәр дә шуны белмичә тагы бер 20 ел яшәсәк, аннан соң инқираз бәлки үтеп тә киткән булыр иде. Без нәрсәгә тәэсир итә алабыз? Әлбәттә, ассимиляцион процессларны туктатуга яки кимүенә без тәэсир итә алабыз. Татарстанда ничек кенә булмасын, татарлар үзләренең үз билгеләнүдән баш тартмый дигән гипотеза избатланырга мөмкиндер. Нәкъ татарлар күпләп яшәгән төбәкләргә төп акцент ясалырга тиеш. Әгәр дә анда милли инфраструктура булса, ул чакта татарлар үз билгеләнүе процессларын без яхшырта алабыз. Минем там төп идеям безгә җирле татар оешмаларының җитәкчеләренә, активистларына ниндидер Татарстанда шундый кыскача гына 2-3 атналык ниндидер җәйге мәктәпләр ачарга кирәк. Нужно, во-первых, включить хладнокровие, очень спокойно, основательно проанализировать результаты этой переписи, осмыслить работу всех тех, кто участвовал в поддержании этнической идентичности татар, я имею в виду органы государственной власти, общественные организации, и мы, ученые, отрефлексировать, критически посмотреть на себя, подумать, где мы не сработали, где мы не доработали, и на этом основании уже выстраивать новую работу, новую стратегию поддержания этнической идентичности татар. Әлбәттә, бу җанисәп төгәлләнде, эш узган, тик тынычланырга ярамый. 10 ел тиз узып китәр. Киләсе җанисәпкә әзер булып килергә иде. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Удмуртия язучылары нигә зарлана, китапханәләр ничек яши? Сүз җирле хәбәрчеләребезгә. Беребезнең дә китабы чыкканы юк, берәрсә чыкканы юк. Удмуртия язучылары буенча. Милләт киләчәге үз кулыбызда. Марат Әхәтов белән таныштырырбыз. Татар халкының тарихын, милләтен күрсәткәле тырышып ятабыз. Шуңа күрә шу хәтле минем җаныма ята ул мәктәп. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шәйхразиевның Удмуртия башкаласы Ижауга эшлекле сәфәре турында сөйләүбезне дәвам итәбез. Чөнки 2 көн дәвамында күп кенә проблемалар күтәрелде. Шул исәптән татар әдипләре һәм китапханәләргә кагылышлары да. Делегация составында Татарстан язучылар берлекләре җитәкчелеге дә бар иде. Төбәк язучылары нигә зарлана, китапханәләр ничек яши? Алга таба шул хакта. Ижауда татар китабын танытучы, җирле шагыйрьләрне, әдәбият яратучыларны даими җыючы мәдәният учагы Муса Җәлил исемендәге китапханә. Фондында 2300 татар китабы бар. Моңа өстәп, татар язучыларының рус теленә тәрҗемә ителгәннәре 500-дән артык. 2006 елда китапханә каршында татар әдәбияты һәм мәдәнияте үзәге ачыла. Октябрь аеннан олылар һәм балалар өчен татар теле дәресләре яңартылган. 40лап кеше йөри. Шулпан балалар һәм өлкәннәр хәвәскәр театры эшләп килә. Классик язучы Мөхәммәд Әблиевның Шәмсекар әсәре буенча куелган үзекне кунаклар рәхәтләнеп карады. Китапханә балаларга туган телне өйдән тыш куллану өчен дә даирә тудыручы урын. Гаиләләрдә тәрбия бар, татарча сүз бар, аңлашу бар, менә монда педагог бар, өйрәтә торган дип. Анда шушындый заллар булырга тиеш. Без әйтәбез инде, капустник дип, язучылар, укучылар, эшмәкәрләр килеп, менә шунда үзләренчә утырып сөйләшә алырлар.
Әгәр дә инде театр буламы, сөйләү буламы, китапны караумы, презентация бу, аның турында сөйләшүме, ул һәр вакытта да булырга тиеш, андый бүлмә булырга тиеш. Зур булмаган шушы залда даими рәвештә әдәби музыкаль чаралар, җирле әдипләрнең иҗат кичәләре уза. Китапханә заманча технологияләргә мохтаҗ. Татар телендә газета, журналлар алдыру мөмкинлеге юк. Туган телдә укырга теләүчеләр татар бисәсеннән генә түгел, Ижауның төрле пишмакларыннан килә. Татарча китап укучылар хәтсез. Алар һәр вакытта да бездән яңа китаплар сорыйлар. Бер үк китаплар, кайчан яңа китаплар аласыз инде, булачак дип сорыйлар. Яңа китаплар кирәк. Икенче мәсьәлә, biz бик күп мәдәни чаралар уздырабыз. Шәһәребезнең бөтен пишмакларыннан безнең мәдәни чараларга күп киләләр. Ул кешеләрне безнең затлы залларда кабул итәсебез килә. Безнең китапханәгә ремонт булса, без бик шат булар идек. Җирле әдипләргә дә үз борчуларын яңгыратырга җай чыкты. Татарстан язучылар берлеге җитәкчелеге белән алар сәгатьтән артык фикер алышты. Әдәбият, иҗат турында сөйләштеләр. Мәркәз әдипләре үз китапларын тәкъдим итте. Удмуртиядән 4 язучы Татарстан язучылар берлеге әгъзасы. Соңгы арада элемтәләр йомшауга борчылалар. Игътибар аз булуга үпкә белдерә киләләр. Казанда безне әллә ни профессиональ югарылыкта дип карамыйлар. Моңа яшерен батырын түгел, әгәр безнең Казанга җибәргән менә Әлфирәнең дә китабы ничә ел ята, Татарстан китап нәшриятында. Минем китап инде 5-6 ел ята. Чит төбәкләрдә иҗат итәләр дип кадерле дип ул буш сүздә генә әйтелгән сүзләр. Чынлыкка алар туры килмиләр. Һич тә. Ничә китап ярдәм итәргә була? Шул хакта сөйләштек. Ярдәм итәргә алар белән читтә яшиләр, алар белән сирәк очрашабыз. Алар Казанга килеп йөри алмыйлар. Казанда үткәрелгән җыелышларда катнаша алмыйлар. Сирәк катнашалар инде. Ничек ярдәм итәргә була? Менә бүген менә шушы түгәрәк стелле артында утырганда сөйләштек. Очрашулар менә нидән әгәрҗенең үзендә үткәргә Ижевскида менә Ижевскида яшәүче, шушы зонада яшәүче язучыларның иҗатларын теге Казанга чакырып, Казанда очрашу үткәрү формасында, Тукай клубында очрашу үткәрү формасында. Анда аларның әсәрләрен алып киләләр, чыгыш ясыйлар, күрсәтәләр, халыкка күренәләр, халыкка күрсәтәләр. Аннан соң чыккан китапларын шунда сатуны оештырырга мөмкинме? Шундыйрак ярдәмнәр дип сөйләштек инде. Татарстан зарларын да тыңлый, ярдәм кулы да суза, шикләре юк. Ә менә Удмуртия язучылар берлегендә дә әгъза булып торсак та, үзебез яшәп иҗат итүче җирлектә үги хәлендә без ди шагыйрә Гөлфия Исхакова. Беребезнең дә китабы чыкканы юк, берәрсә чыкканы юк. Удмуртия язучылары буенча. Сөйләшүгә кушылып, Васил Шәйхразиев язучыларга да, китапханәгә дә ярдәм итү юлларын эзләячәкләрен белдерде. Удмуртия хөкүмәте вәкилләре белән очрашуда Ижауның Габдулла Тукай исемендәге гимназиясе, халыклар иҗаты йорты белән бер рәттән китапханәгә ремонт турында да сүз булды. Казан бүләге 350 китап Удмуртия китапханәләренә таратылачак. Ижаудан Назир Нагманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. Уртак эшебезгә халкыбызның тарихын, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклауга үз өлешләрен кертүче, чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез белән даими рәвештә таныштырып торабыз. Төрле мөмкинлекләр табып, алар урыннарда туган телебезне сакларга тырышалар. Милләт киләчәге хакына үз гамәлләрен Марат Әхәтов тормыш позициясе буларак кабул итә. Бу аның профессиональ һәм җәмәгать эшчәнлегендә дә чагыла. Тулырак киләсе видеоязмада. Одна из первых традиций татарского народа какая была? Гостеприимство. Баларга татар халкының тарихын, милләтен күрсәткәле тырышып ятабыз. Шуңа күрә шу хәтле минем җаныма ята ул китап. Балачак вакыттан инде моя мечта, почему, не знаю, все было стать учителем истории. Тарих Марат Әхәтовның мәктәптә укыганда ук иң яраткан фәне була. Ни өчен нәкъ тарих? Үземнең халкымның тарихын белгәле киләсе кирәк иде миңа. Марат Чиләбе шәһәрендә туып үскән. Когда маленький был, он такой деловой был сразу же. Даже в садике говорили, это будет директор. Мәктәптә укыганда аны укучылар мәктәп президенты итеп сайлыйлар. 10-нчы сыйныфтан эшләй башладым мәктәптә. Социальный педагог булып эшләй башладым мин. Аннары Чиләбе дәүләт педагогия университетының тарих факультетына укырга керә. 1-нче, 2-нче курсны, 3-нче курста эшләй башладым университетта.
Кабинет история, кабинет тарих кабинеты иде анда. Лаборант булып эшләдем. Вот, 5-нче курста киттем практикага, гимназия 80-е, анда практиканы үткәч мине заместитель директора по учебной работе чакырды да, әйтә, калыгыз бездә тарихны укыткан балаларга дип. Соңгы курста уку белән беррәттән гимназиядә дә укыта. Укуны тәмамлагач, университетта тарих кабинеты мөдире булып эшләргә кала. Биредә ул студентлар белән актив эшли. Өлкәнең татар авылларына фольклор экспедицияларын оештыра. Университетта музей булдыра. История и культура народов Южного Урала дип ачтык шундый музейны. Анда татар халыгы, башкорт халыгы, рус халыгы, казак халыгының мәдәниятләре, тарихлары күрсәтелде. Ул үзенең кайсы милләттән икәнен бер кашан да онытмый, үзенең җанын тәнен биреп үзебезнең милләткә хезмәт итә. Бик итәгатьле, шын татар кешесе. 10 ел эшли югары уку йортында Марат Шамил улы. Җәлил укулары конкурсының жюри әгъзасы сыйфатында чакырылган Марат Әхәтовны Чиләбенең 81-нче мәктәбе директоры Ольга Мишрягина үзенә эшкә чакыра. Балалар белән дә эшләп тәҗрибә тупларга кирәк дигән карарга килеп, ул ризалаша. Как завуч, как учитель, как просто человек делает очень и очень многое в нашей школе. Ну и для меня, как для директора, это уверенность, это поддержка, это опора. То есть человек, который всегда меня поддержит, всегда поможет, и все будет у него в школе на контроле. Безнең мәктәптә татар телене укыталар, татар тарихын да укыталар безнең мәктәптә. Китапта менә яздык, Аллаһка шөкер, балаларга 4-нче сыйныфка основы исламской культуры на Южном Урале, чтобы балалар белсеннәр. Первое упоминание о появлении татарского народа на территории Южного Урала в XII веке было. 4-нче сыйныф укучылары өчен бу кулланма Марат Шамил улының язган диссертациясы материаллары буенча да төзелгән. 5 ел буе язылды ул китап. Бездән калсын дип, балалар белсен безнең тарихны, татар халкының тарихын белсеннәр, татар телен белсеннәр дип, шулай итеп тырышабыз инде. Марат Шамил улы бу мәктәптә инде 9-нчы ел эшли. Бер вакыт укытып барам инде, дәресне алып барам, балалар әйтәләр: «А сез шу хәтле добрый», говорят. Мы вас очень уважаем и любим. И это очень дорого стоит балалардан ишеткәле андый сүзләрне. Марат Әхәтовның үз өстенә алган йөкләмәләре мәктәп эшләре белән генә тамамланмый. Аның җилкәсендә бик күп төрле җәмәгать эшләре бар. Өлкә татарлары конгрессы эшчәнлегендә булыша, халыклар дуслыгы йорты һәм Чиләбе укытучыларының белемен күтәрү институты белән дә тыгыз хезмәттәшлектә. Настолько вот разносторонний человек, удивляет своими какими-то все время стремление к чему-то новому, познать что-то вот интересное. Чиләбенең дуслар татар мәдәни үзәгендә җитәкли. Марат, әйтеп бетәрлек түгел. Рәхмәтләр яусын. Күңелне ачып, миңа 20 яшькә яшәртеп кайтарып китә. Шундый кеше. Бәхетле булсын. Татар киносы фестивален оештыру Чиләбедә күп вакыт, көч һәм түземлек таләп итә. Бу да аның җаваплылыгында. Буларның барысына да ничек өлгерәсең ул? Ходай ярдәм биреп торадыр инде. Ходайга, Аллаһка зур рәхмәтләр дип әйтәм инде. Шул үземнең җаным тарткангадыр инде татар милләткә, татар тарихка, шуңа күрәдер инде. Чиләбедән Гөлдар Хафизова, татарлар. Бүгенгә менә шулар. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, милләттәшләребез тормышында булган вакыйгаларны безгә җибәрегез. Без алар белән һичшиксез уртаклашырбыз. Сау булыгыз.